Бүген бер гаиләдә ике тантана. Кадерле яраткан әнкәйләре, әбекәйләре Сулейманова Фатыма Ханбәл кызы 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Инде аның туган көн бәйрәме көнне дөньяга килгән яраткан оныгы Камилә Камил кызына да бүген 10 июнь көнне 2 яшь тула. Шул форсаттан кадерле кешеләрен якыннары, уллары Камил, Рамил, Рөстәм, килене Райля, оныклары Рәйхан, Диния, Камилә һәм барча туганнары да котлыйлар. Чакрымнарны санамыйча килеп җиттек кунакка. Синнән әни китеп булмый аерылып узакка. Йөрәгеңнән җылы бөркә, күңелеңнән наз ага. Безне озаткан чагыңда күзләреңнән яшь ага. Бүген газизыбыз күзләреңнән бары шатлыктан гына яшьләр аксын. Күрәсеңме, барыбыз да җыелыштык. Синең бәйрәмең, ул безнең бәйрәм. Чөнки нәкъ 65 ел элек безнең бәхеткә син тугансың. Бу матур юбилеең көнендә сиңа ихластан бары саулык телибез. Бәхетле булып, безне шулай шатландырып, озын-озак яшә. Яулыгын салып иңенә юлга чыккан әнкәем. Беләбез, балалар килүен көтәдер күңелкәең. Шуңа озак уйламыйча, улың рульга утырды. Сиңа диеп күчтәнәчләр сумкасына тутырды. Иң олы күчтәнәшебез безнең ихлас теләкләр. Күп булыр юбилееңа әнкәй гади бүләкләр. Бездән бүләк, хөрмәт итү, бел, сине нык сөябез. Әзрак башың авыртса да янып, пешеп көябез. Котлы булсын, матур булсын синең гомер бәйрәмең. Ал бездән, ихлас күңелдән җылы теләк бәйләмен. Кадерле Камилушкабыз, балабыз, сине дә матур туган көнең белән котлыйбыз. Кызыбызга 2 тулды, бәйрәмнәр килде өйгә. Тормышымда бәхет булып балабыз туды безгә. Көн сайын анарга карап шатланып туя алмыйбыз. Синнән башка 1 минут та Камилә тора алмыйбыз. Язгы кояш сыман назлы, яңгыр сыман бик җылы. Тавышларың чишмә сыман, бик ягымлы һәм татлы. Телибез бәйрәм көнендә күтәренке кәефләр. Фәрештәләр саклап йөртсен, уңсын синең бар эшләр. Хөрмәтле хатын-кызлар, матур бәйрәмнәрегез котлы булсын. Алдагы җырны бүләккә кабул итегез. Бәхетле булыгыз. Яныңа ашкынып җыел
Qadrlab yashadik yaratıp hürmetlep ulgaygan